الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله barcha alamlarni yo'qdan bor qilib bizlarga kun sayin o'zining ne'matlarini berib turuvchi Rabbimiz Allohga bizning ko'ngillarımizdan shaqqan hamd sanalarimiz erishsaydi va hamda bizga bu dinni yetkazgan, anlatgan, ham oxiratda da ummatim deb burishilashak, aytashak Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bizning ko'ngillarımizdan shaqqan salovat shariflarimiz erishsaydi. Allah'ın rahmeti bilen biz bugungi kunda Allah'ın yurtuna keldik. Bu Allah tarafından bizge berilgen bir zor nimet. Hem Allah Teala Tin suresinin 4. ayetinde ayeti لَقَدْ خَلَقَنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ diye. Dürüstlükte biz kişini en görkem sıfatta yarattık diye. Hem karasak şınnaptı. Kişi ol görkem, matur, anın kıyafeti, anın giygen kiyimi, anın tura turgan uranı büyük de görkem. Amma lakin Allah Teala mine bu ayette nese turunda aytasun. Hem biz bu soruğa cevabını tababız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisinde. Peygamberimiz aytı Allah Teala sizni tüs kıyafetleringizge hem mal mülketleringizge qaramay, lakin ul sizning qalb ko'ngillaringizga ham qilgan ishlaringizga qaraydi. Shuning uchun mana bu ko'rkam sifat eng birinchi, eng avvalga bo'lib tura olda bo'lsa bizning qalbimiz, bizning ko'ngilimiz. Ne uchun? Çünkü mana bu dünyada yaşaganda biz o'zimizning tanimiz turunda unutmaymiz. Gün sayın o'z vaqtida tanimizni oshatabız.
ашатканда да ризыгын сәламәт микән, миңа зыян китермәс микән дип карыйбыз. Алла сакласын, ширли башласак, иң яхшы табибка барырга тырышабыз. Яхшы давалар алабыз. Biz үзебезнең тәнебез өчен борчылабыз. Карыйк әле. Соңгы тапкыр biz күңел ризыгын кашан алдык? Кашан biz үзебезнең күңелебезне, җаныбызны ял иттердек соң? Не бу? Бик тә зур сорау. Ни өчен дигәндә, чөнки кешегә карасаң, кем гомре булсынмы ул, хаҗга барып кайткан булсынмы, аны күрсәң шаккатасың. Ул әле кайчан гына анда булып кайтты, тагын сөйли, тагын барайсы иде ди. Тагын шунда ял итәсе иде ди. Һәм кайсы бер кешеләр, алар галәмнең кайда гына булмасыннар, Мәккәгә барып кайтканнан соң бүтән бер җирдә кирәкми ди. Ни өчен? Чөнки без үзебезнең тәнебезне ял иттерә алабыз. Хәтта көне буе эшләгәннән соң төне буе ял итәбез, йоклыйбыз. Күңел азыгы, күңел ялы ул бармы соң? Шуның өчен biz менә шун турында уйланырга тиешбез. Һәм күңел ризыгы ул әлбәттә намаз уку, әлбәттә Коръән уку, гыйлем алу һәм әлхәмдүлилләh безнең җирлегебездә ул ризыклар бар. Әмма ләкин без менә шул ризыкларны кулланабызмы, юкмы? Ансы инде һәрберебезнең эше. Һәм кеше үзенең күңелен ризыкландырмаса, күңелебез нишлей? Ул сукырая. Безнең колакларыбыз ишетми башлый. Һәм Алла сакласын, безнең күңелләребез ката. Аллаһ Тәгалә Хаҗ сүрәсенең 46-нчы аятында әйтә: "Күзләр сукыр түгел, күкрәктәге калепләр сукыр" ди. Чынлап та, Аллаһ Тәгалә сабый баланы барлыкка китергәч, яраткач, ул баланың күңеле чиста, матур. Әмма ләкин тора бара, яши бара, менә шул күңелне ризыкландырмасаң, ял иттермәсәң, ул тупаслана башлый. Һәм күпмедер вакыттан соң ката, һәм кешелек сыйфатлары югала, бетә. Һәм бүгенге көндә карасаң, күпме кешенең күңеле каткан. Һәм без аны күреп торабыз. Чөнки күпме зулымлык кылына, күпме кешенең хаклары үтәлми. Ата-ана хакы булсын, бала хакы булсын. Кемдер баласын таба да роддомда калдыра. Газиз әти әнисе аны үстергән. Ул исән сау. Шуңа карамастан үзенең әти әнисен картлар йортына да тыгып куя. Буны без күрәбез. Һәм аның сәбәбе нәрсәдә соң? Күңелләр каткан. Һәм бүген сезнең белән рахим, шәфкатьлек турында сөйләшеп китәсем килә. Татар халкында еш кына без ишетәбез. Кеше берәр нәрсә эшләр алдыннан ул нәрсә ди? Бисмиллаһ дип эшен башлый.
Карасак әбиләргә, әниләргә, алар ипи пешерәләрме? Куймак салалармы? Балаларын үстергәндә алар һәрбер эшләрен бисмилла дип башлыйлар. Бисмилла дигән сүз нәрсәне аңлатасың? Без аны белергә тиешбез. Ни өчен дигәндә, чөнки бу бик тә көчле корал. Чөнки хәтта без өебездән чыгып киткәндә, яки машинабызга утырып, аны кабызыр алдыннан бисмилла, тәвәккәлту алалла дип әйтсәк, шул вакытта без әйткән булабыз: "Я Раббым Аллаһ, мин сиңа сыйынам. Синең рахим шәфкатеңне телим" дип анарга мөрәҗәгать итәбез. Шуның өчен рахимлек, шәфкатьлелек ул Аллаһның сыйфатлары. Һәм без аны әлбәттә үзебезнең динебездә күрәбез. Карагыз әле. Без бер генә амал эшләсәк, Аллаһ Тәала безгә 10-нан алып 700-гә кадәр әҗр савабын арттыра. Кая күргәнегез бар? Мәсәлән, бер кеше сөйләште дә, менә бу эшне эшләсәң 1000 бирәм дип, аннары эшне эшләгәннән соң 10,000 тоттырды. Ул бик сирәк. Бик сирәк. Әмма ләкин Аллаһ Тәала безгә үзенең рахим шәфкатьлеген көн саен күрсәтеп тора. Һәм шулай ук без беләбез, бар кешеләргә дә пәйгамбәрләр менә шул рахим шәфкатьлелек турында сөйләделәр, чакырдылар. Һәм Аллаһ Тәала Әл-Имран сүрәсенең 159-нчы аятында әйтә: "Аллаһның рәхмәте белән син аларга мөлаим һәм мәрхәмәтле булдың. Әгәр син явыз холыклы, каты күңелле һәм шәфкатьсез булсаң, алар шиксез синнән китерләр иде" ди. Һәм без чынлап та күрәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга коралларын күтәреп, үтерәм сине дип килгәч, Пәйгамбәрбезнең рахимлеген, шәфкатьлеген күргәннән соң, кешеләр нишлиләр иде? Аларның күңелләре йомшара, һәм алар ислам динен кабул итәләр иде. Һәм шулай Пәйгамбәрбезнең тормышыннан бик тә күп мисаллар бар. Һәм шуның беренчесенә карап китик әле. Иң беренчесе ул да булса Пәйгамбәрбезнең мусульманнарга карата булган рахим шәфкатьлеге. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Һәр бер пәйгамбәргә бер дуа бирелде" ди. Аллаһ Тәала ул дуага һич шиксез җавап бирәчәк. Һәм барча пәйгамбәрләр дә менә шул дуганы кулландылар бу дөньяда. Бер возможность дип әйтик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул менә шул мөмкинчелекне, менә шул дуганы калдырды кайчанга? Ахирет көненә. Кайчан барча кешеләр дә арыган, хәлсерәгән, кайчан инде бу ахирет көне башланыр дип һәр бер пәйгамбәр янына килеп мөнәҗәгать итәләр. Әйдә инде, әйт инде, сүзеңне башла инде, мөнәҗәгать ит инде Аллаһка диеп. Әмма ләкин һәр бер пәйгамбәр әйтәчәк: "Юк, мин булдыра алмыйм." Һәм шунда кешеләр Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп, анарга мөрәҗәгать иткәннән соң, Пәйгамбәрбез сәҗдә кыла. Аллаһтан рөхсәт сорый һәм менә шул анарга бирелгән дуаны шунда кыла. Сорый: "Я Раббым Аллаһ, минем өммәтемне үзеңнең газабыңнан сакла" дип. Бусы беренче мисал. Икенче мисал булып тора, ул да булса Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям балаларга карата мөлаим иде.
ул менә шул шәһәрнең генә түгел, ул ниндидер дәүләтнең генә түгел, ул мусульманнарның башлыгы иде. Әмма ләкин аның янына ниндидер бер кул баласы, бер кыз килеп, кулыннан тотса, һәм үзе белән алып китсә, ул бер шиксез тыңнап бара иде. Ни өчен? Чөнки ул күрә иде, менә шул газиз бала мохтаҗ, анарга нәрсәдер кирәк. Һәм ул аның сорауына җавап бирә иде. Шулай ук карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләргә генә түгел, ул хайваннарга карата да мөлаем иде. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер дөяне күрде. Һәм ул аның янына килде дә сыйпый башлады. Һәм шул дөянең күзеннән күз яшьләре ага башлады. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сорады: "Кемнең бу дөясе?" диде. Һәм бер сахаба әйткәч, "Минеке" дигәч, ул: "Син ни өчен үзеңнең дөяңне газаплыйсың?" диде. Ул менә шулай хайваннарны да аңлый иде. Хәтта хайваннар гына түгел, без беләбез, Пәйгамбәребезгә менә шундый минбар ясаганчы, ул бер агач төбенә басып вагазларын сөйли иде. Әмма ләкин менә шул минбарны ясаганнан соң, ул менә шул агач төбен калдырды. Һәм көннәрдән бер көнне ул ишетте, менә шул агач төбе елый бала тавышы белән. Һәм ул аның янына килеп, аны да нишли иде. Аны да ул үзенең рәхим шәфкате белән тынычландыра иде. Һәм шулай ук карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям барды Таиф шәһәренә. Кешеләрне нәрсәгә өндәргә? Акча сораргамы? Эш сораргамы? Юк. Бары тик әйтергә: "Бер Аллаһка гына табыныгыз." Шуңа карамастан, аны ташлар атып, куып чыгардылар. Һәм ул киредән Мәккәгә кайтканда, тау фәрештәсе аның янына килеп әйтте: "Әйдә, үч алабыз, әйдә бу халыкны юк итәбез" диде. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең рәхим шәфкатьлеге белән әйтте: "Юк, кирәкми. Буларга мөмкин, менә шул халыктан мусульманнар чыгачак" дип. Һәм чынлап та, хәзерге көндә ул шәһәрдә мусульманнар гына тора. Шуның өчен без күрәбез, Аллаһ Тәгалә ул рәхим шәфкать иясе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул да рәхимле һәм шәфкатле булды. Безләргә кайтыйк әле. Вакыт без әйтәбез: "Менә бит ул мине алдады. Мин дә алдыйм." Юк, андый булырга кирәкми. Без кая гына булмасак та мусульманнар, безгә үрнәк булып тора ул кешеләр түгел, безнең Пәйгамбәрбез. Шуның өчен рәхим, шәфкатле булыйк бер-беребезгә, әти-әниләребезгә, туганнарыбызга, дусларыбызга, һәм үзебезнең калбебезне онытмыйк, катырмыйк, чистартыйк, ризыкландырыйк һәм әлбәттә ял иттерик. Субханаллаһи ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله